Шираттагы язманы кулыма алгач, мин әллә ничек дулкынланган сыман булдым. Чөнки тапшыруымда шундый олы яшьлек матур туган көнен каршы алучы милләттәшебезне беренче тапкыр гына кытлап китәчәкмен. Сүзем Татарстан Республикасы Буа районы Кырык Садык авылында туып үскән. Байтак гомерен Чувашия Республикасының Шымурша районы Өч Балтай авылында гомер кичергән мөхтәрәм милләттәшебез Махирә Зайнуддин кызы Измайлова турында булыр. Бүген ул үзенең 93 яшьлек матур туган көнен бәйрәм итә. Аны күркәм тантанасы белән ихластан Мәскәү шәһәрендә яшәүче улы Әсхат һәм кызы Гүзәл, Ульяновск шәһәрендә гомер кичерүче кызы Нәзимә, шулай ук Мәскәүдә яшәүче улы, килене Зөлфирә, икенче килене Миннур, оныклары Марат, Ринат, Дамир, Ильмира, Руслан, Альбина, Арсен, Симбель, Екатерина, Регина, Лилия, Раис, оныкчалары Альмир, Камилла, Милана, Алим, Рамазан һәм Мадина кытлылар. Заманында авылның Зыя, затлы шибәр кызы әтием белән кавышып, гаиләгә килен булып төшә. Һәм мәрхүмә әтиебез белән мәхәббәттә 60 ел бергә. Измайловлар нәселенең төп нигезендә уңган килен, тугры хатын, улы йөрәкле ана һәм ылгайган көнендә авылның ак әбисе булып гомер кичерә. Бүген дә үз көчендә булган әнием 93 яшендә ак әби булу бәхетенә дә ирешеп, фарыз булган барлык гамәлләрен үтәп, Раббыбызның биргәненә шөкранә кылып һәм хәрәкәттә бәрәкәт диеп, күңеленә күрә көне булып мул тормышта яши. Бүгенге көндә өлкән кызы белән бергә Ульяновск шәһәрендә гомер кичерә. Кадерле әниебезне, яраткан әбекәебезне матур туган көне белән кытлап, әле тагын бик озак еллар безнең янәшәбездә исәнлеккә төренеп яшәргә телибез. Әнкәй, ялгыш рәнҗеткән булсак, зинһар гафу ит. Бел, син безнең иң кадерле, иң хөрмәтле кешебез. Без сине нык яратабыз. Пак булгач үз җаның, иманың, яшисең кыйблаңа инанып. Камилдер акылың, зихенең, хак ислам булганга үз динең. Калбең биш вакыт намаз һәм Коръәни Кәримгә буйсынып, иңдерер көч-кудрәт бар синдә, аят һәм сүрәләр тылсымын. Әхлакый канунның һәммәсен иткәнгә фарыз дип, син кабул, ихтирам, хөрмәтнең ылысы, Раббының хузуры шушыдыр ул. Раббыдан кала син икенче, безгә дә таяныр көч терәк. Терәк дип түгеллә, әнием, син әни буларак бик кирәк. Әнкәй диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Кытлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барсы эшендә. Хөрмәтле Махирә апа, чын күңелдән без дә әлеге матур теләкләргә кушылабыз һәм якыннарыгыз соралуы буенча Ульяновск шәһәренә күркәм җыр юллыйбыз. Сиздермичә яшьлек гомерен үтә, йөрәгем һич тә картаймый, һаман да нидер көтә. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да.
dalıday hisseden Elle yaşligim hisleri eyelenip kaytam iken Ortaya münisen yürek mangaylar sırlanasa da Üttü yaşlig jülerle gidip jorlarda jıralanasa da Ortaya münisen yürek mangaylar sırlanasa da Üttü yaşlig jülerle gidip jorlarda jıralanasa da Haber yaşlarda diller Bulalı her kimde de Mehabetsiz yaşar bulamay Ola gayvana günlerde de Ortaya münisen yürek Mangaylar sırlanasa da Üttü yaşlık jülerle gidip Jorlarda jıralanasa da Ortaya münisen yürek Mangaylar sırlanasa da Üttü yaşlık jülerle gidip Jorlarda jıralanasa da Üttü yaşlık jülerle gidip Jorlarda jıralanasa